إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Баршаларыбызны да юктан бар кылып, безне үзенең иге-чиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерле үрнәк булган сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәрберегезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм аның белән мөселман булмаган хәлдә очрашудан сакланыгыз диде. Ягъни әҗәлегез җиткәнче үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтегез дип Аллаһ Тәгалә безне чакырды тақвалыкка. Имам Аль-Бухари хадислар җыентыгында килә, Абу Хурайра радиллаһу анху сөйләвенчә, шулай бер вакыт Сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килә. Һәм: "Я Расулаллаһ, миңа васият, насихат бир әле" дип мөрәҗәгать итә. Сөйкле пәйгамбәребез аңа шул вакыт кыска гына әйтеп: "Ла тагъдаб", ачуланма, ачуга бирелмә дип әйтә. Аның бу сүзе бик кыска булып тоела. Һәм ул яна үзенең мөрәҗәгатен кабатлый: "Я Расулаллаһ, миңа тагын берәр насихат бир әле" ди. Әмма пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шул ук сүзләрне кабатлый һәм "Ла тагъдаб", ачуга бирелмә ди. Һәм шушы сахаби ничә мәртәбә "Миңа насихат бир әле" дип сораса да, пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бер туктамый "Ла тагъдаб", "Ла тагъдаб" дип кабатлап тора, ачуга бирелмә дип әйтә. Һәм шушы хадиснең Имам Ахмад риваятында килә, әлеге сахаба пәйгамбәребезнең шушы насихатын алганнан соң нәрсә ди? "Мин бу сүзләрдән соң бераз фикерләдем" ди, уйладым ди. Һәм кешенең ачуга бирелүе үз эченә бөтен начарлыкны җыйган икән дигән нәтиҗәгә килдем ди. Ягъни кешенең ачуына бирелүе, ачуын тоталмавы бөтен начарлыкны үз иченә җыйган икән, ягъни бөтен начарлык шуннан чыга икән дигән нәтиҗәгә килдем дигән. Һәм Җафар ибн Мухаммад рахимаһуллаһ та әйткән, кешенең ачуына бирелүе ди, һәр явызлыкның ачкычы булып тора ди. Ягъни һәрбер явызлык ди ачыла, аның ишеге ачыла нәрсә аша? Кешенең ачуга бирелүе аша ди. Әйе җәмәгать, нәфесне ишеңдә утырган минеңне тыя алмау, үзеңне кулда тота алмыйча ачуга бирелү сәбәпле кеше күпме явызлыклар кыла. Аның авызыннан күпме гаделсез, залим сүзләр чыгып ышкына. Күпме кешеләрнең хаклары таптала. Күпме кешеләр үзенең ачуын тыя алмыйча кылып ташлаган эшләре өчен, әйтеп ташлаган сүзләре өчен 5 минуттан бераз гына ачуы сүрелеп, акылы кайткач шундук үкенә башлыйлар. 5 минуттан үкенә башлыйлар. Демәк 5 минут түзгән булса ул сүзне әйтмәс иде.
Кайбер кешеләр шушы ашу кытырган вакытта әйтеп ташлаган сүзләре өчен гомер буе үкенеп яшиләр. Ачуыңны тыя алу ислам әхлагының алук бер нигезе булып тора. Ачуы кытырганда үзен кулда тота алган кеше, әгәр дә ачуы кытырганда тоталган икән, башка вакытта аңа әдәпле булу, аңа әхлаклы булу күпкә җиңел, күпкә ансатрактыр. Шуңа күрә Абдуллах ибн Мубарактан син безгә күркәм хылык, күркәм әхлакны җыеп бер сүз белән әйт әле дип әйткәч, менә ул күркәм әхлак нәрсә, ул кешенең әдәбе нәрсә, ул бер сүз белән әйт әле шуны дигәч, ачуыңны тоталу дип җавап бергән. Нәрсә соң ул ачу? Кешенең эчендә утыра нәфис. Мое большое я. Аның мине утыра. Һәм мин, әлбәттә, ул үзен сөя. Ул үзен бер кашанда начарлыгын күрми, үзен кимчелекле дип уйламый, һәрбер нәрсә минеке, миңа дип яшый, мин дип яшый. Һәм әгәр дә бер кешенең шушы миненә зыян китерсә, аның миненә тисә, аның өлешенә керсә, шул вакыт мин кытыра башлый. Мин кытыра башлый, йөрәк кан белән тула. Йөрәкнең тибеше тизәя, арта. Һәм нәфеснең тизрәк аңа зыян салучыдан үч аласы килә башлый. Кирәк миңа разборкалар, кирәк миңа тикшерүләр, нәфеснең эше ул түгел. Менә нәфескә тиделәрме? Хәзер нәфес аңа тиергә тиеш. Уйлау, үз-үзеңне тоту, разбираться итү, чыннан да булганмы, булмаганмы, дөресме, дөрес түгелме? Ансы акылның эше, нәфеснең эше түгел. Шуңа күрә нәфес тизрәк аның үч аласы килә. Һәм җәмәгать нәфеснең эчендәге басымы арткан вакытта кешегә үз-үзен кулда тоту аеруча авыр була. Һәм әлеге басым иң беренче ешкына каян килеп чыга, давление бәреп чыга, аның теленнән бәреп чыга. Кайда там, где слабо, там и рвется. Шуңа күрә күп кешенең ачу вакытында теленнән бәреп чыга, нәрсә бәреп чыга? Субханалла, машалла, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, зикр тәсбихме? Юк. Сугыну сүзләре чыга. Мыскыл итү чыга. Ләгънәт кылулар чыга. Зулым сүзләр чыга. Һәм тәнендәге ачуы әгъзаларыннан бәреп чыга. Ул кемгәдер нахакка кул күтәрә, кемгәдер зулымлык кыла, аңа ниндидер явызлык, яман эш эшләргә омтыла. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламгә бирелгән сорау ничә тапкыр кабатланса да, миңа насихат бир әле. Җавап бер булды: ачуланма. Не гневайся. Ачуыңа бирелмә. Чөнки ачуын тыя алган, ачу утында янган нәфесне кулда тота алган, бу күркәм әхлакның нигезендә ята. Ачуын тыйганда мөселман үзендә булган бик күркәм хылыкларны эшкә җигә. Чөнки ачуыңны, шушы яман хылыкны басыр өчен нәрсә кирәк? Яхшы хылыклар кирәк. Шуңа күрә иң беренче килеп баса сабырлык. Әгәр дә аның эчендә бар икән шушы күркәм сыйфат, ул килеп баса. Нәфис кытыра, ул нәфисен баса. Әйе, нәфискә тиделәр, ай, задели его. Нәфиснең кытырасы килә, ләкин сабырлык нишли? Сабырлык аны баса. Карагыз, ачуны тыю кешедәге күркәм сыйфатны чыгара һәм аны, әлхәмдүлилләh, ныгыта. Сабырлык, йомшаклык, нәфеснең катылык белән җавап кайтарасы килә. Аның явыз буласы килә. Әмма кешенең эчендә йомшаклыгы бар. Һәм йомшаклык шушы ачуның ачу утына су булып сибелә, аны йомшартырга тырыша. Аяк акыл килә. Чөнки әгәр дә
Ашу акыл аша чыкса, ул кадәр сүзләр әйтмәс иде, ул кадәр эшләрне эшләмәс иде. Аек акыл килә. Кызган баштан ашыгып нәтиҗә чыгармау. Менә булар барысы да кешедә булган күркәм, хәерле сыйфатлар, шулай бит. Ягъни, ашу утына каршы ул күпме күркәм хылкы белән чыга. Шулай ук җәмәгать бер кашанда ашуың кушканны эшләргә ярамый. Нәфис белән көрәшергә кирәк. Нәфис белән сугышырга кирәк. Аллаһы Тәгаләгә шайтанның коткысыннан сыенырга кирәк. Чөнки нәфис ашуга бирелгән вакытта шайтан өчен ишекләр ачыла. Һәм шайтан бер кашанда форсаттан файдаланмый калмый. Это у него шанс. Һәм ул шушы ишектән кирип утка май сибә. Шуңа күрә шайтан вәсвәсәсе белән ачулы кешенең авызыннан шундый сүзләр чыга. Ачулы булмаса, син аны гомергә ишетмәс идең. Гомергә ишетмәс идең ул кешедән. Ачулы вакытта ул шундый эшләр эшләп ташлый. Әгәр дә ачулы булмаса, ул эшен син аның гомергә күрмәс идең. Шуңа күрә шайтан аны иң яман эшләргә, иң түбән хасис сүзләргә этәрә. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям каршында Пәйгамбәрбез күрде ике кешене. Алар шул кадәр бер-берсе белән әрләшеп, талашып киттеләр, хәтта берсенең сахабалар әйтәләр, ачуыннан йөзләре кабарынды ди. Кайбер риваяттә килә, борын тишекләре ярылыр кебек булды ди хәзер ди. Шул кадәр ачуга ди. Йөзләре үзгәрде, кызарынды, кабарынды, бүртенде ди. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, мин беләм шундый сүз ди. Әгәр дә ул бу сүзне әйтсә ди, аның ачуы китәчәк ди. Һәм бер сахаба шушы ачуыннан котырган кеше янына килеп, Аллаһның илчесе сиңа киңәш бирде. Аллаһы Тәгаләгә сыйын шайтаннан дип әйтте ди. Аъуду биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтергә кушты ди. Ләкин Аллаһ тауфик бирмәгән кешегә тауфик юк. Ул сөекле Пәйгамбәребезнең насихатына колак саласы урында ул киресенчә гарләнде. Сез нәрсә мине мәҗнүн дип уйлыйсызмы ди? Сез мине җинләнгән дип уйлыйсызмы ди? Нигә мин шайтанга сыенырга тиеш дип, ул кире бу насихатны какты. Һәм әлбәттә җәмәгать аның наданлыгы күрсәтә шуны. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул кешене мәҗнүн дип әйтмәде. Ул кешене акылын югалткан, җинләнгән дип әйтмәде. Чөнки аъуду биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтү җинләнгән кешеләргә генә түгел. Менә шушы ачулы вакытта җәмәгать шайтан шул кадәр кешегә керә. Шуңа күрә Аллаһы Тәгаләдән әгәр дә ярдәм сорасак, Раббым, менә шушы вакытта мине шайтаннан сакла дигән кебек итеп, Аллаһы Тәгалә ярдәм итә һәм аңа ачуын басу җиңелрәк була. Шуңа күрә изге сәләфләр әйтә торган булганнар. Ачуның башы мәҗнүнлек дигәннәр. Ягъни җинләнү дигәннәр. Ачуның башы җинләнү ди. Чөнки кеше җинләнгән кебек нәрсә эшләгәнен белми. Аның ахыры үкенеч дигәннәр. Чөнки андан җин китә ул. Ачу китә, кан суына, инде кеше үкенештә кала. Кеше үкенештә кала. Шуңа күрә иң беренче киңәш Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дуга кыл диде. Истиаза, Аллаһы Тәгаләдән саклавын сора. Аъуду биллаһи минәш шайтанир раҗим дип, Аллаһы Тәгаләдән саклавын сора шайтаннан диде. Һәм җәмәгать, субханаллаһ, нәфесең шигарыннан чыкканда, ачуың котырудан менә шартлап чәчеләм дигәндә, әгәр дә шушы ачуыңны чыгармыйча, бик авыр булса да йотып җибәрсәң, чыгармыйча, яман сүз белән, кабахат сүзләр белән, ләгънәтләр белән чыгармыйча йотып җибәрсәң, җәмәгать, менә бу йотымның әҗере бик зур. Моның тәме, менә бу йоткан ачуның тәме ахирәттә иншалла җәннәт булачак. Пәйгамбәрбез Абдулла ибн Умар тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, Аллаһ ризалыгы өчен үзенең
ашуын йотып җибәргән йотымнан да глоток, йотымнан да Аллах каршында бийек саваплы йотым юк дигән. Нет большего глотка дигән, чем вот этот глоток гнева дигән. Аллаһ Тәгалә каршында. Шуңа күрә җәмәгать, әлбәттә, сәламәт кешегә аш килеш кайнар шулпаларны йоту күпкә җиңел һәм күпкә ләззәтлерәк. Һәм ашу йотымы ул бик авыр. Ул бик авыр керә, ләкин кыямәттә үлчәүендә аның авырлыгы да зур булачак иншалла. Әгәр дә Аллаһ ризалыгы өчен шушы йотымыңны йотып җибәрә алсаң, Аллаһ Тәгалә әҗерен бирә иншалла. Димәк, ашу кытырганда иң беренче Аллаһыдан ярдәм сорыйбыз. Һәм бийек табиб, сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның 2 рецепты, 2 киңәшенә колак салабыз. Беренчесе ул бәйле тел белән, чөнки беренче бәрә телдән. Икенчесе бәйле тән белән һәм барча әгъзаларыбыз белән, аяк-кулларыбыз белән. Телнекенә килгәндә, Аллаһның илчесе бу Имам Ахмад риваятында килә. Саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Иза гадиба ахадукум", әгәр дә берегез ашуына бирелсә ди, фальясмут. Авызын йомсын ди. Пускай закроет рот ди. Пускай молчит ди. Авызын йомсын ди. Авыр. Чөнки давление бәрә бит, чыгарга кирәк каядыр. Ул чыкка җиңеләя кебек. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям нәрсә диде? Ул безгә әйтте: "Авызын йомсын" диде. Дәшмәсен диде. Бу Пәйгамбәребезнең безгә булган улук җәмәгать, улук, әлхәмдүлилләh, киңәшедер. Бер вакыт Мәскәүдә аэропортка барганда, бер Кавказ браты такси белән безне алып барганда берәү подрезал. Ну, чыкты инде егетнең сүзләре. Мин аның аятул курсиен алып, шулай көзгесеннән шушы хадисне ләсем килгән иде, валлаһи. Шуңа күрә кай вакыт ирләрнең ул аятул курсиләрен салдырып, аны былай гына әлүдән битәлләни файда юк, тәрәзәгә язып куйырга кирәк шушы хадисне. Ашуың килсә дәшмә дигән. Чөнки кирәкмәгән вакытта, әллә нинди ашулы вакытта, әллә нинди изге кешенең дә эчендәге бөтен тизәкләре теленнән чыга. Шуңа күрә беренче рецепт: ашуың килдеме, дәшмә. Әйтер сүзләрең көмештәй булса да, дәшми торуың алтын булыр ди. Дәшмә. Менә ашуың, чөнки ашулы вакытта кешедән барыбер хәерле сүз чыкмый. Чыкмый. Нәрсә чыга? Сугыну чыга. Кай вакыт сакаллар җиткереп, түбәтәй киеп, безнең мәчетләребезгә диспут тотып йөргән абзыйлар белән семьяларына барабыз да разборкага. Анда җәмәгать диспутә ташлый. Кай вакыт авызыннан шундый сүзләр чыга, мин үзем куркып куям. Кай вакыт яулыклы кыздан килеп чыга әллә нинди сүзләр, этажлы. Шуңа күрә ашулы вакытта Пәйгамбәр нәрсә ди? Дәшмә ди. Сугыну сүзләре чыга. Әйе, җәмәгать, шулай ук ашулы вакытта күпме гайбәт чыга. Чөнки ул ашуын тыя алмый, аңа ул тегене яманлый башлый, моны яманлый башлый. Хатынын сүгә, хатынының әнисен сүгә, әтисен сүгә, ирен сүгә, иренең атанасын сүгә, аннан китә. Туктат алмаслык була. Шуңа күрә сүгенү сүзләре, акру-бакру, бер-береңне мыскыл итү, гаделсезгә гаепләү. Чөнки мера справедливости дигән әйбер юк, җәмәгать. Бәлки аның гаебе булгандыр, шуңа күрә ашуын килгәндер, ләкин ашуыңа бирелеп, аны гаепләгәндә, анда гаделлек рамкалары бетә. Һәм син кешене зулымлык белән гаепли башлыйсың. Яла ягу. Һәм башкалар. Җәмәгать, мөселманнарда әле тагын бер бәлә бар. Ул атеистларда юк. Минем ишеткәнем юк. Мөселманнарда ләгънәт кылу башлана. Менә мин ишеткәнем бар, гарәпләр ничек талаша. Безнең татарлар барбер диннән ераграк булгач, ул мәсьәләдә ләгънәт бик ишетелми. Аллаһ сүзләре ишетелми. Төрекләр яки гарәпләр талашканнарын тыңлаганым бар. Анда шундук кирип китә: Аллаһ сине фәлән итсен, Аллаһ сине төгән итсен ди. Аллаһ сакласын. Ләгънәт кылу ул бик зур бәла. Хәтта җәмәгать
Мөселман ата-аналарына да бу бик зур фитнә. Чөнки балаларына ачуга бирелеп, кай вакыт Аллаһ тормышыңның бәрәкәтен алсын, Аллаһ гаиләңне җимерсен, фәлән итсен дип ачуга бирелеп әйтеп ташлыйлар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: ата-ананың баласы өчен кылган дуасы кабул, һәм баласына каршы кылган дуасы кабул диде. Шуңа күрә Аллаһ сакласын, менә бу ләгънәт дигән әйбер ул ишетелә. Кай вакыт корбанда әбигә корбан ителәкмәсә дә ишеткәнебез бар. Дисбе тотып йөргән, субханалла, машалла дип йөргән фирештә валчыгы içindәге шайтаннарын чыгара башлый кай вакыт. Яулыклы әби тотына ләгънәт кылырга. Мәйтәм, әлхәмдүлилләh, içindәгесе чыкты инде бөтенесе. Шуңа күрә хаҗда чыга, Минадан кайтканда 14 сәгать пробкада утырасың да. Беренче 8 сәгатендә чыкмый инде ул. Аннарысын китә инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә чыгара кемнең кем икәнен. Алла сакласын. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям, әгәр дә арагыздан берегез ачуланса, ачуга бирелсә, нәрсә диде? Дәшмәсен диде. Әз генә утлар сүнсен. Әз генә мунчаның иссесе сүрелсен. Аннан бераз башың эшли башлагач, әйтер сүзләреңне әйтерсең. Һәм бер кашан да онытма. Авыз ишеңдәге сүзгә син хуҗа. Авызыңнан чыккан сүз сиңа хуҗа. Авыздан чыккач ул сүзне тотып булмый. Битте, ул сиңа хуҗа. Кирәк булса сине күтәрә, кирәк булса сине юкка чыгара. Шулай ук җәмәгать, ачуның яна бер афаты уйланмаган, тикшерелмәгән нәтиҗәләр чыгару. Ашыкма. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Ат-таанни минар-рахман", сабыр булу. Эшнең ахырын уйлап эшитү Аллаһтан диде. "Вал-аҗалату минаш-шайтан", уйламыйча, ашыгып, кабаланып, нәрсәдер әйтү, эшләү шайтандан диде. Шуңа күрә кемдер сиңа килеп, син начальник, синең замың турында, синең подчиненның турында нәрсәдер әйтте. Шундый синең күңелеңә тия торган, кызма, ашыкма, шалтыратма, кычкырма, уйла, суын, фикерлә. إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. Аллаһ Тәгалә әйтте, әгәр дә сезгә бер бузык бәндә килеп бер хәбәр бирсә, тикшерегез диде. Шуңа күрә җәмәгать тикшермичә, уйламыйча, шалтыратып, теләсә нәрсә атып кешегә, гаипләп, каяндыр ишеттем дип, күп вакытта кешене рәнҗетүебез бар. Һәм үзебез дә соңыннан үзебезгә рәнҗеп үкенүебез бар. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Дәшмә диде. Икенчесе, тәнгә бәйле. Әгәр берегез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, ашуга бирелсә һәм басып торса, утырсын диде. Әгәр дә утырып та ашуы сүнмәсә, ятсын диде. Лежи, не двигайся. Бу нәрсәне аңлата? Ашу бирелсә, дәшмәсен диде. Телеңне дә тый, гәүдәңне дә тый. Чөнки басып торганда ябышырга тизрәк. Басып торганда сугырга тизрәк. Басып торганда имгәтергә тизрәк, үтерергә тизрәк. Алла сакласын. Нәрсәнедер ватырга, нәрсәнедер җимерергә тизрәк. Тизрәк утыр. Юк икән ят. Селкенмә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә ди? Парализовать ит. Телеңне дә, гәүдәңне дә ди. Бу Имам Ахмад, Абу Дауд риваятларында килә. Димәк, ашу килгәндә, монсын инде өйгә алып куегыз бу хадисне. Машинага түгел, монда өйгә кирәктер бу бәлки. Хатын белән әрләшкәндә. Шуңа күрә җәмәгать тел мәсьәләсендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Авызыгызны йомыгыз диде. Аннарысын әйтерсез диде. Тән мәсьәләсендә басып торгансы икән утырыгыз диде. Үзегезне ябыгыз диде хәрәкәтләрдән. Кирәкмәгән. Юк икән ятыгыз диде. Димәк, ашу килгән вакытта җәмәгать хәерле бер нәрсә сөйләмәү һәм бер нәрсә эшләмәү. Ашу сүнгәч, сүрелгәч, акылың яңалан кайткач, уйларсың, фикерләрсең, нәтиҗәңне чыгарырсың. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шундый дуа кылган. Аллаһумма ати нәфси тaqwaha ва заккиха анта хайрун ман заккаха. Анта валиюха ва маулаха. Я Аллаһ, минем нәфсемә тaqвалыгын бир. Тaqвалыгын бир һәм ва заккиха, һәм минем нәфсемне чистарт.
Ягъни миңа күркәм хылык бир. Миңа күркәм әхлак бир. Күркәм әдәп, тәрбия бир дигән. Анта валиюха ва маулаха, чөнки минем хуҗам һәм минем хисләрем белән, минем гамәлләрем, сүзләрем белән идара итүче хуҗа син дигән. Шуңа күрә менә бу дуганы без дә өйрәник һәм үз тормышыбызда кулланыйк. Раббым Аллаһ безгә ачуга бирелеп, кирәкмәгән сүзләр әйтеп, үз өстебезгә зур гынахлар, зур үкенечләр алудан сакласын. Раббым Аллаһ безгә нәфесебезгә хуҗа булып, Аллаһы Тәгалә һәм аның илчесе өйрәткән күркәм хылыкта булырга, үзебезгә карата, туганнарыбызга карата, балаларыбызга карата, кардәшләребезгә карата, хәтта кардәш булмаган имансызларга карата да күркәм әхлакта булырга Раббым насип итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафагъна бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.